Сәлем, бүгінгі шығарылышта татар тілінде ең яхшы роман үшін 4 миллион, Смешарики мультфильмінің бір сериясы үшін 8 миллион сум һәм Хабиб Нурмагомедовқа Россия геройы исемен беру. Қазір тылырақ. Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Минниханов инициативасы белән оештырылган татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы яңа әдәби конкурс игълан итте. Бу конкурста барлыгы 10 номинация булачак. Монда роман, повесть, хикая, поэма, шигырь һәм шушы номинацияларның кайберләре балалар һәм үсмерләр әдәбиятында булачак. Җиңүчеләргә бүләкләр шактый саллы. Мисал өчен, иң зур бүләк ул роман жанрында беренче урын өчен 4 миллион. Бу бик яхшы әйбер. Һәм әлеге конкурсның пресс-конференциясы вакытында әдәбият галиме Дания Захидуллина сон турыдан-туры сыйфатка бәйле дип әйткән иде һәм моның белән килешмичә мөмкин түгел. Бу язучыларга әзрәк селкенеп алырга, иҗат итәргә мотивация булыр иде, әмма мондый әйбер одноразовый гына булмасын иде. Бәлки былай кисәк күп итеп акча, бер тапкыр күп итеп акча бүлеп биргәнче, аны бәлки таратырга кирәктер һәм ниндидер шаралар, мероприятияларга, шагыйрьләргә, язучыларга иҗат итәргә мөмкинлекләр булдыруга бүлеп биргәдер. Мисал өчен, ярты гасыр һәм күбрәк элек язучылар өчен язучылык эше нинди хезмәт булган, хәзер дә аны шундый ук хезмәткә әйләндерү өстендә эшләргә кирәктер. Санаторияларга җибәрегез язучыларның хезмәт хакын саклап, һәм ул анда тынычлап иҗат итсен. Чөнки хәзер ул эштән кайтып, эштән бушаган вакытта төн йокысын калдырып язылган әйбердә сыйфат турында әллә нәрсә әйтеп тә булмыйдыр бәлки. Һәм тагын бер мөһим аспект монда бу инде жюри әгъзаларына да, конкурсларда, әлеге конкурста катнашучыларга да тема киңлеге ягыннан милләткә генә терәлеп калмасын иде конкурстагы эшләр һәм җиңүчеләр. Булай шәбәй бер акчаның бер кемгә дә кумашаулаганы юк. Мин әйтергә онытканмын, әдәбиятка гына бәйләп тотмасыннар иде, гомумән иҗатка гына, сәнгатькә генә бәйләмәсеннәр иде татар телен саклауны әлеге комиссия әгъзалары, хөрмәтле әгъзалар. Авыл хуҗалыгына да игътибарны юнәлтсәк иде әз генә. Эш урыннары булдыру, хезмәт хакларын арттыру авыл җирлегендә. Рәхмәт. Һәм акча турында дәвам итәбез. Росстат Смешарики мультфильмның халык санын алу турында булачак сериясына 8 миллион сум бүлеп бирелгән. Һәм әлеге серия 2021 елның 1 апрелендә чыгачак. Бу бик шундый символик дата инде җүләрләр көнендә. Росстат безне бәлки җүләргә саныйдыр да инде, һәм мультфильм аша шулай аңлатырга кирәк дип уйлыйдыр перепись турында. Без бит интернеттан укый алмыйбыз, кемнең интернеты юк, телевизордан карый алмый, газеталардан укый алмый бу турда. Мультфильм аша 8 миллионга төшерелгән мультфильм аша аңлатырга кирәк бу әйбер турында. Һәм соннар белән тагын кызыклы фактларын дәвам итсәк, гомумән 2021 елда, ул 2020 елның октябрь аенда узарга тиеш иде, ай буе, әмма коронавирус пандемиясына бәйле 2021 елга күчерелде. Әлеге халык санын алуның информацион кампаниясына 915 миллион сум бүлеп бирелгән. Һәм моңа социаль челтәрләр һәм җәмәгать транспорты өчен видеороликлар төшерү, онлайн викториналар, онлайн уеннар оештыру һәм балалар арасында рәсем конкурслары оештыру каралган. 915 миллион сумга. Тагын да котышкычрак сан, гомумән халык санын алуга 33 миллиард сум бүлеп бирелгән. Biz шуннан да әз генә җүләрләр булып чыгабыз инде. Әйтергә онытканмын. Смешарики минем яраткан мультфильм. Белмим, кемгә кызыктыр инде бу мәгълүмат, әмма минем әзрәк кенә күңелем төште. Белгәч бу әйбер турында. Америка Кушма Штатларында президент сайлаулары Дональд Трамп һәм Джо Байден, республикачылар фиркасы һәм демократлар фиркасы мондый кызыклы чараны күптән күзәткән юк иде инде. Һәм менә без әлеге чыгарылышны төшергән вакытта әле һаман билгесез кемнең президент булып сайланачагы һаман шулай соннар алышынып үзгәреп тора көтелмәгән якка. Һәм бу шундый кызыклы әйбер булды. Без Россиядагы сайлауларда, теләсә кайсы сайлауларда тыя алмаган интрига хисен башка илнең президент сайлауларында тыя алабыз һәм шундый кызыксыну белән моны күзәтә алабыз. Сез кайсы президент өчен, кайсы Америка Кушма Штатларының киләчәген якты итәр дип уйлыйсыз? Һәм мин бүген
бик шулай оныта торган күнем ахырсы тагын бер әйтергә тотканмын. Джо Байден һәм Дональд Трампка икесенә бергә 150 яшьтән артык. Һәм аның берсе үзенең уныгын исемен оныта. Ну, бу просто кызыклы факт. Франциядә тарих фәне укытучысын үтергәннән соң Франция президенты Эммануэль Макрон әлеге гамәлне террористик акт буларак бәяләгәннән соң шактый каршылыклы һәм кискен реакциялар уянган иде. Һәм бу бераз басылыр, тынычланыр дип өмет итсәк тә, хәл киресенчә катлауландыгына монда Франциядә булган башка җинаятләр, Венадагы терактны мисал итеп китерергә була. Һәм аңлашыла инде бу дин вәкилләрендә шактый каршылыклы фикерләр уятты. Каршылыклы түгел, кискен реакция уятты һәм шушы кешеләр арасында UFC буенча кеше авырлыкта, аз авырлыкта дөнья чемпионы Хабиб Нурмагомедов та бар. Үзенең Instagram битендә Франция президенты Эммануэль Макронның сурәтен урнаштырып, да обезобразит Всевышний лицо этой твари и всех его последователей дип язып чыкты. Хабиб Нурмагомедов яшүсмерләр, яшьләр, балалар, гомумән яшь буын вәкиленә өчен ниндидер авторитетлы кеше, үрнәк дип әйтергә кирәк. Аны бик яраталар, аның фикерләренә колак салалар. Һәм ул чынлап та бик күпләрнең кумиры. Һәм хәтта син кемнең дә булса кумиры булмасаң да, хәтта син бик гади кеше булсаң да, мондый котлаулы темаларга килгәндә, бу кадәр кискен сүзләр белән уйнау кирәк иде микән? Бәлки мондый котлаулы темаларга кагылганда лучше бер нәрсә дә әйтмичә калыргадыр. Чөнки синең менә шундый сүзләреңне әле психикасы формалашып бетмәгән яшь буын ниндидер гамәлләргә этәргеч буларак кабул итәргә мөмкин. Һәм синең да унизить их Всевышний в этой жизни и в следующей дигән сүзләрең кемдер йөрәгенә якын алырга һәм ниндидер гамәлләргә барырга мөмкин. Һәм Хабиб Нурмагомедов темасын дәвам итеп, Гадел Россия фиркасы партиясе вәкиле Гаджимурат Амаров Хабиб Нурмагомедовка Россия герое исемен бирергә тәкъдим итеп Владимир Путинга хат юллаган. Һәм ул Россиядә һәм гомумән дөньяда спорт, сәламәт яшәү рәвеше, гаилә кыйммәтләрен популярлаштыру, аны үстерүгә зур өлеш керткән кеше, хәйриячелек белән шөгыльләнгән кеше һәм шуңа күрә аңа Россия герое исемен бирергә кирәк дип әйтә депутат. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.